Assalamu алейкум, muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Бүгенге чыгарлышта күп еллыкларны чабу ахырына якынлаша. Аксубайда сенаж әзерләү өчен тагын нинди үсемлекләр кулланалар? Өйрәнү һәм мәгълүмат мәйданы Агроволга күргәзмәсеннән безнең репортаж. Инвесторга арендага тапшырган җиреңне ничек кире кайтарырга? Хәлне яңа Ибрайга барып өйрәндек. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Аграрчылар күп еллык үләннәрнең беренче катын чабуны тәмамлау алдында. 90%-ка якын мәйданда алар чабылган инде. Шул мәйданнардан 1 миллион тоннадан артык сенаж һәм 150 мең тоннадан артык печән әзерләнгән. Әле бер өлешен яшел азык буларак та чабып ашатканнар. Быелгы һава торышы күп еллыкларның беренче катыннан шактый күләмдә терлек азыгы әзерләргә мөмкинлек бирде дип белдерде аграр министры Марат Җаббаров журналистлар белән очрашуда. Соңгы атнадагы кызу көннәр озаккарак сузылса, игеннәр дә елдагыдан алданрак өлгерәчәк. Быел уракка 20 июльдән соң керешерләр дигән фаразын да җиткерде министр. Бүгенгә 50-шәр, хәтта 60 мең тоннага якын сенаж әзерләгән районнар бар. Аксубай районында бу күрсәткеч 27 мең тоннадан артык. Теманы Аксу агро хуҗалыгыннан дәвам итәбез. Аксу агро хуҗалыгы сенаж салуны тәмамлап килә. Комбайн һәм ташучы техника соңгы кырларны иңли. Монысында үсемлекнең дә үзенчәлеклесен үстергән алар. Монда безнең ахыргы кыр калды инде, 200 гектар, тритикали калды. Без аны решили сенажга салырга. Сенажга салабыз. Өлгергәнмен инде. Бай башаклары как раз хәзер менә шундый спелсаның молочно-восковой, спелый самый яхшы вакыты. И сұрғында енді біз, например, тұтынғанна берлі, әрбір ямыны 2 күн ярым ескінде салып барабыз. Аксу агроинвест җәмгыятенә карый Нурлат районындагы терлекчелек комплексларында исәпләсәң, сыерлар саны 4000 баштан артып китә. Аларны кышлату өчен күпме сенаж кирәк буласың? Безнең сенаж общий, әгәр эш комплекс буенча 23 мең тонна әзерләргә кирәк иде быел елны. Без моны үзебездә хәзер бүгенге көндә 4 мең ярым уже хәзерләдек. Мына хәзер бу ахыргы ямы тритикалины салгач, безнең була где-то 6 мең артыграк була инде. Сенаж быел масайбәт, яңгырлар вакытында соң булса да, вакытында килеп, әйберләр бик бөтен игеннәр матур үсте. Тритикалиның үзенчәлеге шунда ул тиз җилле, ягъни дымлылыгы тиз кими дип белгечләр. Шуңа максатлары менә бу базны 2 көндә тутырып каплап кую. Шунсыз азык сыйфаты булмаячак. Нурлат районындагысында кушсаң 10 мең тонна сенаж әзерләгәннәр инде. Быел терлек азыгын әзерләүгә килгәндә зарлансак гөнаһ булыр. Һава торышы уңай торды. Люцерналарны җыеп алып базларга салдык. Хәзер тритикалидан бер төкле сенаж әзерлибез. Быел терлекчеләр азыкны ел ярымлык итеп әзерләргә омтылырга тиеш. Быел яңгырлар мулдан яуды. Май ахырыннан көннәрнең җылытуы терлек азыгын җитәрлек итеп әзерләргә мөмкинлек бирде аграрчыларга. Быел азыкны запас белән ел ярымга җитәрлек итеп әзерләү бурычы куела хуҗалыкларга. В прошлом году все высохло, сейчас Яңгыр явада кояш кыздыра, аннан тагын җылы көннәр башлана. Южная агрофермасында без люцернадан 2 уңыш алдык инде. Хәзер менә 3нче катыда үсеп килә. Терлек азык әзерләүнең иң җаваплы чор икәнен аңларга вакыт җиткәндер инде. Һәр хуҗалыкта терлек азыгы өчен җавап бирә торган белгеч булырга тиеш. Аксу агрода моның шулай икәнен яхшы аңлыйлар. Техникаларда отряд булып, үлән өлгергән кырдагы муллыкны тиз арада җыеп алып базларга сала. Техникалар җитә, эш ягора эшләде, бер сәле бигенә әзрәк ватылган иде. Андый без сутка буенча эшлибез, бер туктамыйча. Әйтендә белән дә төнне дежурство куйдык. Специальный кеше, шул специалист инде, хәл специалистлар тоже теге бик нитегел, но барыбер авыр булса да шуларны куеп, ответственный кеше куеп, безнең монда кырдан бер кем китмей. Кендез мин үзем торам, датимна, аннары соң инде шул калган специалистлар карап бергә эшлибез шулай. Юрий Лапин илнең көньяк төбәгеннән килгән белгеч терлек азыгын сыйфатлы итеп әзерләү ысулларын яхшы тыйымлый. Баксаң, үзебездә үскән төрле үләннән сыйфатлы итеп сенаж әзерләргә мөмкин икән бит. качественный сенаж можно получить. Сыйфатлы сенажны төрле үләннән әзерләп була. Иң мөһиме үсемлекне тиешле үсеш фазасында эләктереп алырга кирәк. Аларның чәчәккә бөрелгән вакытын һәр белгечтә чамалы инде. Менә шушы вакытны кулдан ычкындырмасак, мул сөттә саварыбыз, бозау алуда артыр. Бу атнада аграр министр Марат Җаббаров терлек азык әзерләү нәтиҗәләренә багышланган матбугат очрашу үткәрде. Быел һава торышында терлек азыгын җитәрлек итеп әзерләргә мөмкинлек бирә диде ул. Бары тик эшне дөрес итеп оештыру таләп ителә җитәкчедән. Эшләр республикада бик оешкан, һәр район үз эшендә алып бара.
Бүгенге көндә менә кайсы бер теге менә бу Минзәлә яклары, анда яңгырлар бик каты яуган аркасыннан әзрәк эш тукталып алды. Яңгыр бүгенге көндә бик яхшы инде, тем более ашлыкка да, азыкка да үсүгә. Бүген теге кайсы районда проблем бар дип әйтеп булмый. Әмма кадрлар кытлыгы үзен сиздерә аграр тармакта. Бүген уртача хезмәт хакы да 50 мең сумга җитте. Тик нигәдер эшкә килергә атлыгып торучысы гына юк. Белгечләр мәсьәләсендә хуҗалыкларга аларны максатчан юнәлештә укытып чыгару хакында уйланырга кирәк. Бу көннәрдә Казан Экспо үзәгендә Агроволга 2024 дип исемләнгән зур авыл хуҗалыгы күргәзмәсе эшләде. Әлеге күргәзмәне оештыруның максаты да җир хуҗаларын, мал асраучыларны авыл хуҗалыгындагы соңгы яңалыклар белән таныштыру. Техниканың нинди генә төре юк монда. Хәтта Кытайлар ясаган 3 тәгәрмәчле йөк машинасы да бар. Сорт сынау кишәрлегендә 250-дән артык культураларның үрнәкләрен үстергәннәр. Республиканың 40 нәсел хуҗалыгыннан 80 буаз тона алып килгәннәр. Алар Агроволга шибәре конкурсында чыгыш ясады. Тояк дәвалаучыларның осталыгын бәяләүче ярышта катнашырга 150 белгеч теләк белдергән. Алар Россия, Беларусь, Казакстан, Боливия, Куба илләреннән килгән вәкилләр. Күргәзмә барышында төрле темаларга түгәрәк өстәл артына утырып фикер алыштылар. Әлбәттә, бер килүдә генә күргәзмәнең бөтен нечкәлекләрен анализлау мөмкин дә түгел. Киләсе видеоязмада Агроволгада үзебез күргән яңалыкларны барларга тырыштык. Быелгы Агроволга авыл хуҗалыгы күргәзмәсен килгән кунаклар белән берлектә республиканың аграр министры Марат Җаббаров ачып җибәрде. Монда 400-дән артык компания катнашуын исәпкә алсак, күргәзмәнең масштабын күзаллавы кыен түгел. Ежегодного мероприятия стало. Ел сайын уздырыла торган бу вакыйга тәҗрибә уртаклашу, килешүләр төзү, алдыңгы казанышларны тәкъдим итү мәйданына әйләнде. Күргәзмә авыл хуҗалыгы тармагы үсеше өчен тагын да зуррак нигез булыр дип ышанам. Үз товарларын, технологияларын тәкъдим итүче компаниялар бихисап булса да, аларның күбесе үзебезнең илнеке. Дөрес, Кытайлылар ясаган техникалар да шактый. Ниндиләре генә юк. Шулай да техника тәкъдим итүчеләр арасында Мөслимдәге Агромастер заводы аерылып тора. Чит илдәгеләренә чикләүләр кертелгәч, тәгәрмәчләреннән кала агрегатларның бөтен детальләрендә үзләре ясыйлар. 225 кеше эшли. Бүгенге көндә средний зарплатабыз безнең 90 меңнән дә кимрәк түгел. Слесарьлар, сварщиклар, барысы да эш белән канәгать. Сатуларыбыз 1-2 айга алдан бара предзаказ. Җитешкене ясап. Җитештерү күләме ничек? Артып барабыз. Көнгә 6 агрегатка чыктык без. Элеге ул безнең 4-тәүи, көн саен 6 агрегат чыгарабыз. Һәм сатабыз бөтен Россия, Казакстанга, Белоруссиягә. Игенчелектә туфрак эшкәртү усулларының нинди генә юк. Әмма соңгы нәтиҗәгә ирешү өчен бөртекнең сортлары да мөһим роль уйный. Үзебезнең Татарстан фәнни тикшеренү институты тәҗрибә кишәрлеге дә булдырган. 105 еллык тарихы булган институт бәрәңгенең 9 төрле сортын, карабудай селекциясен, сояның Миләүшә исемлесен тәкъдим итә. Хәзер бит традицион бөртекле культураларга, арпаларга, будайларга әйтик игътибар кими бара, чөнки аларның сату бәясе түбән. Һәм инде авыл хуҗалыгы агрономнар, безнең җитәкчеләр издәнәләр шундый урнаштырып була торган югарырак бәяле культуралар. Менә шундый культуралар исәбендә аңа безнең борчак керә, аңа безнең карабудай керә, аңа безнең шулык бәрәңге һәм инде менә традицион булмаган, ләкин ул бик игътибарга лаеклы соя культурасы керә. Бу культуралар буенча безнең селекциябыз бар. Булмаганнарын без башлап җибәрдек. Менә шулар турында халыкка күрсәтергә дип килдек. Бүген мөмкинлекләр зур сорт чыгаручыларга. Чит ил гибридларына чикләүләр куелды. Моңарчы сабан будайының Йолдыз 266, 209 һәм Казанская юбилейная сортлары популяр иде. Хәзер аларның үзенчәлекле сортларын да булдырганнар. Шәмәхәт өстәге Надира сорты Хәзинә исемлесе шундыйлардан. Әмма әле алары киң кулланылышка кереп китә алмый ди Нурания Василова. Кайбер хуҗалыклар аркасында дип әйтим, аларның булышлыгы беләнме, әкрен булса да, без инде бу сортларны киңрәк кертергә тырышабыз үзебезнең басуларга да, чит регионнар басуларына да. Хәтта чит хөкүмәт дәүләткә. Казакстан кызыксына быелгы елдан башлап Казакстан сорт участокларында, Костанай өлкәсендә инде ул, аның сорт участокларында Надира сорты белән 100 лет тассыр беренче ел испытаниедә. Елдан-ел һава торышының истәләнә баруына, явым-төшемнең җитәрлек дәрәҗәдә булмавына үзебез шаһит. Әлеге уңайдан кырларны әйләндереп алган урман полосаларының, ерганакларга утыртылган агачларның уңай йогынтысы бик зур. Казан дәүләт аграр университетының урман хуҗалыгы факультеты бу эш өчен кулай булган агачларны тәкъдим итә. Бүгенге бу полосалар әле иген
қырларын сақлап қана қолмайлар. Алар бет шулық уақытта углеродны үзләштіріп, кислородта бөліп шығаралар. Міне біз бүгін Аграрный университет, біздің факультет 16 топылдың гибридіне хужа. Топыллерден дағы көп углеродны үзләштіріп, кислород бөліп шығаратырған ағаш жоқ. Шкалада бірінші орында тұрады топыллер. Міне біз аны мындап келдік. Күргәзмәнең беренче көнегенә булуга карамастан, яңалыклар белән танышырга килүчеләр дә бихисап. Әгерҗедән килгән Рамил Рахматуллин 10 ел дәвамында аларның берсен дә калдырган юк ди. Мондагы яңалыкларны өйрәнеп, үз районнарында куллана башлауны район җитәкчелеге бурыч итеп куйган. Әгерҗе районы үзгәрә башлады, Аллага шөкер. Менә бу ел безнең ничек дип әйтәм, элеккеге система килдек, объезд полей ясадык, приемка посева, бик әйбәт мероприятие. Опыт тоже теге фермерлар бирәләрендә коя ничек ашлама белән керткән җирләрне карадык, ашламасыз да коя листовой подкормка ничек эшләде, бөтенсе күренә. Действительно, Әгерҗе районы безнең азрак теге условия северныйлар булгач, без сынрак чыгабыз шәшүгә дә, уборка. Күргәзмәнең беренче көнендә үк республиканың нәсел хуҗалыкларыннан китерелгән буаз таналар конкурсы да үткәрелде. Агроволга шибәрләрен күрергә килүче тамашачылар да күп иде. Аларны махсус мәйданга алып чыгып йөрттеләр. Шуннан чыгып, жюри һәр кайсына үз бәясен бирде. Ярым финалга үткән таналар арасында Әтнә районының таң хуҗалыгы кына бар иде. Без хуҗалыктан 2 тона килдек. Сайлап алу җиңелләрдән түгел инде, бөтен параметрына туры китереп, тананы барлап алу бик зур эш тоже. Шуннан монга истәмә 2 җигетне бигрәк куйдык. Сразу беренче көннән үк булар белән прологта шундый эшләр башланды инде. Җитәкләп йөрүләр инде, төрле тавышларга күндерү, төрле фирмалардан алып чыгып йөрүләр. Шундый эшләр башланды инде. Чистарту, жуу, бөтенсе инде. Кешегә әйләндерү. Мондый конкурс инде 4нче тапкыр үткәрелә. Анда катнашучы таналар өчен барлык уңайлыклары булган урында әзерләнгән. Алларына ашарга, эчәргә куелган һаваны даими җилләтеп, дымландырып торалар. Тагын бер үзенчәлеге нәрсәдә, безнең менә бу хуҗалыклардан иң яхшы нәсел таналар киләләр, һәм дә инде шушы ниләр конкурста катнашкан таналарны без инде bir хуҗалыкка, менә койсы хуҗалыкка кирәк, шушы хуҗалыкка җибәрә торган булабыз. Чөнки бу хуҗалыкка бик зур булышлык, чөнки аңа каядыр барып, эзләп, нитеп йөрисе юк. Монда инде иң яхшылары җыелган, ул үзенә алып кайтып, инде ашатуын көйләп җибәрсә, яхшы сыерлар булачак. Әлеге нәселле таналар Татарстанның горурлыгы. Бары нәселле таналар алып, заманча сөтчелек комплекслары төзелә башлагач кына республикада бер сыерга сөт саву күләмен арттырырга ирештек. Шушы 5 ел эчендә бер сыерга әйтегендә 6000 булса 5 ел элек. Быел 23нче елда 7773 килограмм бер сыердан савып алынды. Бу 1700-1800 килограмм күбрәк савыла. Һәм дә шушында именно нәселле эшнең алып барылуы күренә. Монда тагын да селекция шалып барыла, и анарысын безнең битне менә зур, яхшы комплекслар төзелә. Конкурста төп хөкемдар Венгрия вәкиле иде. Bir ara Татарстан Венгриядән хәйран гына тона да сатып алды. Бүген бездә туып үскән тоналарга Тамаш әфәнде югары бәя бирде. Терлекләрне төрле күрсәткечләр буенча бәялибез. Тона киләчәктән инде сыер булыр, шуны да карыйбыз. Матур кыяфәтләрне өстәп, аларның күп сөт бирүчәнлеккә йогынты ясаган факторларны билгелибез. Тоналарның иң-иңнәрен күргәзмәнең 2нче көнендә ачыкладылар. Бу көнне күргәзмә эше белән Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов та танышты. Татарстанның агросәнәгать комплексы илнең азык-төлек куркынычсызлыгы өчен сизелерлек зур өлеш кертә. Республика авыл хуҗалыгы товарлары җитештерү юнәлешендә Россия төбәкләре арасында лидер дип белдерде Рөстәм Нургали улы үз чыгышында. Бөртеклеләрдән дә ел саен мул уңыш үстерәбез. Узган ел 2нче икмәк бәрәңгене 880 мең тонна җыеп Россия күләмендә 2нче урынга чыктык. Татарстан шулай ук сөт җитештерүдә дә беренчелекне бирми. Монда инвесторлар һәм алдынгы хуҗалыклар белән аңлашып эшләүче районнарның өлеше зур. Күкмара, Балташ, Минзәлә, Саба, Әтнә районнарын аерым мактап телгә алды республика рәисе. Язга кырышларын оешкан төстә тәмамлап чыкты игенчеләр. Татарстан авыл хуҗалыгы товарлары азык-төлек белән үз-үзен тәэмин итә ала торган төбәк. Әкренләп үзебездән артканын экспортка да чыгарабыз әле. Узган ел мәсәлән 52 чит илгә 450 миллион долларлык продукция сатылган. Татарстан самый достаточный регион по основным продуктам питания.
Наши аграрии вносят существенный вклад в решение задач, поставленным руководством страны по обеспечению продовольственной безопасности России. Мы очень благодарны нашим аграриям за их самоотверженный труд, ценим, гордимся ихними достижениями. Бекзур рахмат сізге, қол шабабыз ауыл қожалығы қызметкерлеріне. Ел сайын халыкка хезмәт күрсәтүче оешмаларны да онытмыйлар. Аларны даими рәвештә яңа автомобильләр белән тәэмин итеп торалар. Бу юлы Татарстан кулланучылар берлегенә караган районнардагы җәмгыятьләрнең автопаркы яңа автолавкаларга баеді. Машина ачкычларын Рөстәм Миңнеханов тапшырды. Потребкооперации Татарстана сегодня занимает первую позицию в системе нашей страны потребкооперации. И, конечно же, пожелать, чтобы эта система дальше развивалась и работала во благо жителей сел, деревень нашей республики. Байрамля, с праздником! Кыскасы, Агроволга күргәзмәсендәге яңалыклар аграрчыларга ел дәвамында уй-фикер туплап, бизнесларын җайга салырлык мөмкинлекләр тудырыр дип ышаныйк. Узган атнада редакцияга Аксубай районы Яңа Ибрай авылында яшәүче Мәлик Мортазин шалтыратты. Узган ел пай җирләренә түләнәсе акчаларны да быелның мартында гына өләштеләр дип башлады ул сүзен. Әле авылда терлек асраучылар бар. Пишәнне саламыда кирәк бит андыйларга. Үзем 7 ел элек 50 гектар җиремне Агроинвест җәмгыятенә арендага биргән идем. Хәзер кире алырга телим, тик нигәдер кире кайтарырга уйламыйлар. Шул җиремдә авыл халкы асраган маллар өчен икмәген, пишәнен үстереп бирер идем дип үзгәләнә Мәлик Мортазин. Нигә арендага биргән җирләрне кире алып булмыйсың? Анысын Яңа Ибрайга барып ачыкларга булдык. Кыздан икмәк кайта иде, без аны чистартып, сатып итеп, касын фуазга касын авыкка ясап салып куядык. Без эшләгән вакытта Мәлик Мортазин 1993 елда диплом алып кайтуга Үсәр колхозына агроном булып эшкә урнаша. Яңа Ибрай янәшәсендәге кырларны үзенең 5 бармагы кебек белә ул. Кайсы басуның нинди уңдырышлыкка ия булуын бүген дә әйтеп бирергә мөмкин. Шулай матур гына эшләп торганда колхозларына инвесторлар ала башлый. Үсәр колхозы шәхси кулларга күчкәч, 2007 елда Мәлик фермер булып теркәлә. 50 гектардан тотынган идем. Арендага алып 49 елга. Башта әйтсәгә генә, аннан соң кива фамилия итеп 49 елга иттеләр инде чыган соң. Эчендә инде чүблән истемәсәң, озайтабыз дип савыкны шундый вашып белә бергән иләр. Шешу әйләнешен төгәл саклап, 50 гектар җирдә пишәнен дә бертеген дә үстерә ул, 3 ел яхшылап сөреп, шу белән үстермәгәч, 3 елдан соң җирнең аренда килешүен 49 елга кадәр озынайтуга ирешә. 10 ел игенчелек белән шөгыльләнгән фермер грант тотуы белән яна, әмма аны оту бәхете тәтеми үзенә. Күңеле төшеп, фермер хуҗалыгының эшен туктата һәм 50 гектар җирен Аксу агро җәмгыятенә арендага тапшыра. Үзе нефтьчеләргә барып эшкә урнаша. Менә бу төшендә инде Каспий сәскәнем. Алпа белән Подпаков аналсын инде Люцина табитларында. Монда бу төшләр уңдырсыз. Монда печенчестәнгенә аскер тайнында банк ваенда уңыш ваенда. Сивават белән алпа быдай сылы атналитка табыга кадәчестем. Комбикомбия савысын үземә. Тары? Әйе. Бу әзрәк күренә. Бачак. Бу сыл табы тегел бу чүбләне. Гитара. Әйе. Хәзер күрәсез, аның 50 гектар җире узган елдан эшкәртелмәгән. Шуп үләннәрнең нинди генә юк монда. Монда бөтен ботаникада без укыган вакыттагы бөтен чүбләнең 120 васына бөтен сыла монда. Җирәгә не инде. Яңа генә мисең инде. Бу моны дәрәҗәгә төшмәр безнең самый авыр елларда да колхозда. Җавабы запата мы чәчләрек без. Һәм моны дәрәҗәгә төшмәдек калган. Яңа Ибрай авылы зурлыгы буенча республикада 3нче урында тора. Мондагы халыкның пай җирләрдә 1000 гектардан артып китә диделәр. Аксу агро җәмгыяте ул җирләр өчен аренда түләвен узган ел башкара алмаган. Бу елның мартында гына алып бетергәннәр. Алар безнең барысы да инде 49 елга Аксу агрога бирелгән. Елда инде безнең яңа чаклы тикле инде неләргә пай җирләрне аршудасылар да быел әзрәк задержка белән булды инде. Яңа елдан соң инде февраль айларына кадәр шул мартлар включительно барсына түләнеп бетерделәр. Быел бит инде пайга гектарына 1500 сумнан расходасалар халыкка. Шулай итеп башка елларда инде чыгындырлар икән, чыгын фисуклата бирәләр дә. Быел инде беренче ел соң елларда акчалата халыкка биреп баралар инде шул. Мәлик Мортазин инвестор аның җирләрен эшкәртмәгәч, быел кабаттан кире алып үзе эшкәртмәкче, әмма җирне бирү генә җайлы, кире кайтару кыен шул. 10 елга төзелгән аренда килешүен Агроинвест җәмгыяте вакытыннан алда үзәргә теләми икән. Кечкенә юга бирәсем килгән иде.
алар минимум 10 ел алабыз дейлер. Казанга барып адвокат белән договор төзегәннән соң, ул әйткән иде, ул вакытта можно восстановить дип. Менә миңа быел алмакчы идем, отказ килде, тагын ичеп калдым. Җирне кире аласың киләме син хәзер? Әйе, үзләре дә эшләмәде менә, миңа да бирмәделәр. Мин моны сөреп чәчәем инде. Техникум эксплуататоры бар. Мәлик Мортазинның нияте җирләрен кабат алып, авыл халкына икмәген, пешәнен үстереп сату. Тик бүген бу җирлектә күчеш чоры бара ди район җитәкчелеге. Аксу Агро җәмгыяте җирләрнең бер өлешен Чистополье холдинг компаниясе алып эшкәртә башлаган. В этом году было принято решение передать земли. Быел шундый карар кабул ителде. Агроинвест җәмгыятенә караган җирләрне Чистополье холдингына бирергә. Бүген шушы юнәлештә эш бара. Агроинвестның күздән чәчеп калдырган җирләре үзләрендә кала. Алыш биреш эше тиз генә хәл ителә торган әйбер түгел. Бу процесс ел ахырына кадәр дәвам итәчәк. Чистополье җәмгыяте эшкәртелми калган җирләрне сөрә башлады инде. Анда уҗым культуралары чәчәчәкләр. Бүген халыкта аптырашта ди авыл җирлеге башлыгы, авыл җирендә төрле имеш-мимешләр тиз таралышан бит ул. Күчеш чоры менә хәзер күп кенә кырларда халыкта да азрак возмущениеләр булды. Нишләп эшкәртелми кырлар, чәчелми дигән сораулар булды инде. Менә күчеш чорында шундый калган җирләрне инде менә бүгенге секендә күрсәгез тракторлар, космослар кырларда эшлиләр. Ялкырлар итеп калдырдылар инде. Аларны әкертен эшкәртеп, полностью киләчәктә чәчәчәкләр инде. Шуңа күрә инвестор алышынганда азрак проблемалар булып торды. Ну халыкка инде алар бернинди дә каршылыксыз пай җирләре өчен түләнәчәкләр. Чөнки основной инде безнең Сирауны Сөләймановны кырында агырда кала. Кырларыбыз просто переступка ясап инде бирдә шул Чистопольская нигә агроинвестка. Чистополье җәмгыяте Аксубай районы өчен яңа оешма түгел, алар районда берничә ел эшчәнлек алып бара инде. Эш күрсәткечләре дә яхшы, яңа технологиялар да кертеләр ди Борис Соломонов. Инвестор у нас уже работает не первый год. Это Чистополье җәмгыяте бер ел гына эшләми безнең районда. Аларның эш күрсәткечләре югары. Заманча технологиялар кулланалар. Күбрәк майлы культуралар үстерсәләр дә, чәчү әйләнешен төгәлүтиләр. Сүз башы Шүрәле дигәндәй, бу җирлеккә яңа хуҗа Чистополье килгәч, Мәлик Мортазинга җирләрен кире алу җиңелрәк булмасмы? Ул үзе дә шуңа өметләнә инде. Насчет, чтобы забрать вот эти земли. Агроинвест ул җирләрне 11 айга Чистополье җәмгыятенә бирде. Агроинвест пай хуҗалары белән аренда килешүен 49 елга рәсмиләштергән. Ә менә пай җирләреңне кире алу өчен аның законда үз таләпләре бар. Аерып алу теләге барлыгын 1 ел алдан белдерергә кирәк. Аннан соң пайчылар мәхкәмә ярдәмендә җирләрен аерып алырга мөмкиннәр. У них своя процедура у агроинвеста. Үзе әйтмешли Мәлик Мортазин җиргә гашык кичкенәдән читкә чыгып китеп эшләү күңеленә ятмый аның, әмма судлашып йөрергә дә теләге юк кебек тоела. Менә башкача инде судлашып йөрергә вакытта юк. Анда калга күзен калга чыкмый бит инде. Алан узамысың. Менә шун тагын эчеп кетәргә була инде. Таптырган. Әлегә Яңа Ибрай җирлегендә 3 фермер хуҗалыгы эшли. Авылдаларның саны тагын бергә артса, начар булмас иде. Инде булай да авылда кеше калмый. Авыл халкы лыгая дип шаңсугабыз. Яңа Ибрайның мәктәбендә дә бүген 50 бала белем ала. 70нче елларда 1000ннән артык бала укыган бит монда. Шун саян içinde яшьләр кайтмый, эшләр такта бар, инвесторлар, нефтяниклар да бүгенге секендә, менә МЧСта үзебездә безнең, пожалуйста, 3 кешегә урын бар, бүгенге начальник, зам, һәм шулай бер водитель кирәк. Почтага менә начальник почта кирәк, эшләгән кешегә бөтен условиялар бар. Авылда бит инде безнең бүгенге секендә по прописке 1224 кеше санала. Шуның инде авылда 900дә где-то 76 кеше яшәп тора. Икенче күзлектән караганда җирне рәсмиләштерү, аренда килешүен төзү һәм үзү турында законнар бар. Без аларны үтәргә бурычлы. Бу очракта Мәлик Мортазинга да юристларга мөрәҗәгать итеп, максатына ирешү юлыннан тайпылмаска гына киңәш итеп була торгандыр. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Безгә сорауларыгыз булса, аларны экранда күрсәтелгән WhatsApp номерына язып юллагыз. Туган җиребездә бәхетле мул яшик, исәнлектә күрешергә язсын.